Фәрит хәзрәт безнең Акшарлар газетасы укучылары өчен балаларга оештырган бәрәкәт системасы турында сөйләп китегез әле. Бу бәрәкәт системасы мин яшьләр бистәсеннән алган идем. Бу балаларны дәртләндерер өчен, тагын да балалар яхшырак укысыннар өчен. Ягъни балалар килеп, мәсәлән, берәр нинди сүрә ятлый, берәр нинди хикәя укып сөйли, яки берәр нинди теге оештырган ярышларда җиңә. Шулай итеп аларга әкренләп алар бал җыеп баралар. Бу балалар белән нишлиләр алар аннан соң? Һәм мәсәлән, без 3 айга бер шулай итеп уздырабыз аукцион. Ягъни аукционда алар шушы балаларга тәмле тымнар, төрле сувенирлар, бүләкләр шулай итеп сатып алалар шушы балаларга. Акчага түгел, ә менә монда җыелган балаларга сез үзегез сатып алып әзерләп куйган күчтәнәчләрне менә шушы бәрәкәт балалары белән бәялисез булып чыга. Дөрес аңлам. Иң кыйммәтле күчтәнәч нәрсә булырга мөмкин? Иң кыйммәтле күчтәнәч мәсәлән, шундый әйберләр, мәсәлән, мин күптән генә түгел без килгән иде Авитадан. Бу шундый Bluetooth колонка дип әйтимме, монда Кур'ан укыла. Бу үзе ай шикелле, матур итеп яна ул. Һәм 15 төрле Кур'ан укыланда. Һәм обычный Bluetooth'да колонка итеп аны кулланып була. Нәшә шундый кызык әйбер мин табам да, AliExpress'та мәсәлән төрле сайтларда карап, аны сатып алам да, һәм балаларга аны шул бүләк итәм. Сез аларны үз акчагызга сатып аласызмы? Әйе. Бу нинди китаплар? Бу дини китаплар. Төрле монда рассказы, назидание, пәйгамбәрләр тарихлары мәсәлән, Коръән кыссалары. Шулай итеп без мәсәлән якшәмбе курсларында балалар килеп ярты сәгать безнең шундый тәртип укыйлар алар. Килеп укыйлар, анасын сөйлиләр бер-ике кеше, анасын без дәрескә күчәбез инде. Өлкәннәргә дә дәресләр бирәсезме? Өлкәннәргә, апаларга, абыйларга Кур'ан дәресләре бирәм. Алар шул башта мөгаллим сәйнән өйрәнәләр, анасын без әкренләп Кур'аннан укый башлыйбыз. Бүген безнең килүгә монда балаларда бар иде, нәрсәләр эшлисез сез бу бүлмәдә? Шушы бүлмәдә түгәрәк итеп балалар утырып, төрле проектлар әзерләп инде ясыйлар. Мәсәлән, соңгы проектларда менә шушындый трактор ясаган идек. Аны башта инде кагып, сугып, кадаклап ясадылар да, анасын инде паяльник белән выжигать итеп куйдылар. Бу балалар үзләре ясаган әйбер. Әйе, балалар ясаган әйбер инде. Һәм мәсәлән, мондай иләр бар. Конструкторлар дип әйтим инде. Шундый агачтан тоже бу үзе хәрәкәтләнә дә инде. Моны башта балалар җыеп, анасын инде паяльник белән рәсемлиләр инде. Ничек триләр үзләре. Менә мондай роботлар инде булар инде теге. Просто роботлар. Сез бу әйберләрне балалар өчен махсус үзегез сатып алып кайтасызмы? Күңеллеме, ошыймы сезгә мәчеткә шөгыльләнергә? Иң ошаганы нәрсә, дини дәресләрме, менә мондай шөгыльләнүләрме, нәрсәгәдер өйрәнүме? Әллә барысы да ошыймы? Син җавап бир. Барысы да ошый безгә. Күбрәк кайсысы син? Какой больше? Уялттым бугай. Аңламыйча буларга бөтен нәрсә дә ошый. Һәм бик яратып йөриләр бугай, әйме? Әйе. Сез күп буласызмы дәресләрдә? 10 кеше. Әйе, хәзер как раз 10 кешедән артык җыелырга да ярамый диләр бугай. Ярар, субханалла. Менә шундый матур мәчетләрдә шөгыльләнәләр, өлкәннәр дә килә. Фәрит хәзрәт үзе дә бик яшәле, өйләнмәгән, хәләл җефете юк, шуңа күрә үзенең бөтен буш вакытын авыл халкы белән һәм балалар белән эшләүгә сарыф итә. Чын күңелен биреп, яратып, башкара үзенең эшен. Бүген Фәрит хәзрәт Самигуллин белән таныштык.